Пишем. Мен ғылмен шалғы яқлары соңғы вақытта бик ұшы башлады. Мен шәхсән өзім бір ел элек әкіреңінен ұйышман концертlara шығыш ясый башладым. Һәм шуннан ишектер күңел халық белән аралашып, халық мине шулай үз итеп, үзенең малае шикелле алды дип әйтик булсам, миңа гомумән менә без Сабантуйларда чыннан да мин беренче тапкыр катнашам быел. Концертларда булсак та, барыбер халык менә бу яклары ничектер башка төрлерәк. Шунысы белән беренчедән гадилек. Мин әлбәттә башка районнарны үткәләтәсем килми, но шулай да менә башка районнарда шулай халык шундый теге гади, но монда ничектер менә янәсе син аларны күптәннән беләсең, алар белән күптәннән аралашасың, ничектер менә алар белән аралашып, сөйләшеп, син аларны үз итәсең, алар сине үз итә. Гомумән миңа менә шалгы яклары дөрестән дә әйтәм, чын күңелдән әйтәм, чын йөрәгем белән әйтәм, бик ошый, бик яратам, бик зур рәхмәт шалгы халкына мине үз итә башлавыгыз өчен дип әйтәгез менә шулай. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Уңыштар Сабантуйлар белән.